Саңа, мен сиңа инде ят шикелле, Құшақлап яқыннан бәлмим битеңіне, Йөрәктен айырасы булгач, Көзге яңгыр юа исемеңне. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Ашы күзләрнең дә җилләре тынмады, Безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күктән инде хәзер болытлар таралды, Безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, Нигә соң, нигә без кавышкан? Нигә соң, нигә без кавышкан? Halkımızın күңел кышы, сандуғашылар күндәші яратқан жыршыбыз Эльмира Сулейманова. Эльмира жыр театры. Яршаллы, Казан, Татарстан. Алтын барс премиялары лауреаты Эльмира Сулейманова.